Темасы ижад оша тынычлык һәм бердәмлеккә фестиваленә багышлана. Һәм безнең бүгенге спикерларыбыз Яруллин Ленар Данил улы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының югары белем бирү бүлеге башлыгы, һәм Рафис Тимирхан улы Борһанов, Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясе ректоры вазифаларын башкаручы. У нас сегодня двуязычная пресс-конференция, поэтому, Ленар Данилович, первым словом мы предоставляем вам коротко о фестивале и вообще много ли подобных проектов проводится в этом году. Добрый день еще раз. Я рад вам сообщить о проведении первого регионального этнокультурного студенческого фестиваля «Творчество мира и согласия» Ижад оша тынычлык һәм бердәмлеккә. Хочу сказать, что фестиваль проводится, основной организатор у нас это Павловский государственный университет физической культуры, спорта и туризма. Мы очень рады, что именно в год родных языков и народного единства в Республике Татарстан проводится именно этот фестиваль и именно студенческий фестиваль. Потому что именно в студенческой среде происходит самое сближение, это юмор, творчество, все эти традиции, они происходят не только как на сцене, но и за кулисами. Если раньше у нас площадка, как скажем, для студенчества была именно КСК КГУ «Уникс», то теперь основная площадка у нас как раз Павловский государственный университет физической культуры, спорта и туризма. Вот. Еще раз хочу просто выразить благодарность, что они взяли на себя эту миссию и проявили инициативу и проводят этот фестиваль. Хочу сказать, что у нас в Татарстане, в республике более 115 национальностей проживает и народностей. Вот. Это будет еще больше сближать их между собой. Фестиваль, мы надеемся, что будет ежегодный, пока это как бы пробный. Надеемся, что он пройдет с успехом. На будущее у нас в планах вот совместно как раз с Павловским государственным университетом физкультуры, спорта и туризма в планах, может быть, расширить этот фестиваль до иностранных студентов, потому что у нас, кстати, из 13 стран ближнего зарубежья и 114 стран дальнего зарубежья проживают более 18 тысяч иностранных студентов, у каждого свой быт, своя культура, свои обряды, костюмы. Это все интересно вот показать на сцене, это будет очень ярко. Но и те народы, которые у нас проживают в Республике Татарстан, этот фестиваль, он именно заиграет яркими красками, палитрой. Вы все это сможете увидеть завтра. Приходите. Вот если коротко, так, в первых словах о фестивале. Большое спасибо, Рафис Тимирханович. Сөз сезгә. Гомумән, мондый фестивальләр чынлыкта бик күп уза. Нәкъ менә әлеге фестивальнең үзенчәлеге нидә һәм киләсе елларда да уздырылачак диделәр. Нинди планнарыгыз бар? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Әлбәттә, фестивальләрнең саны күп булса да, шунысын әйткәндә, аларның санын берничә тапкыр нәрсә дип әйтик, тапкырласак та була, чөнки һәрбер фестивальгә үз аудиториясе килә. Әлбәттә, менә безнең 3,8 миллион якын халык яши Татарстанда. Аларның бөтенесендә ул фестивальләр аша үткәрер өчен күпме фестиваль кирәк. Ул балалар өчен дә кирәк, уллар өчен дә кирәк. Әлбәттә, махсус студентлар өчен үткәрелә торган фестиваль, минемчә, бик дөрес оештырылган фестиваль һәм бу инде президент каршында комиссиясы инициативасы, безнең инициатива. Шуңа күрә, менә әле Ленар әйтте, читтән килгән студентлар күплеген, әле безнең читтән килгән генә түгел, менә безнең университетта ярты студент Татарстаннан, калган яртысы Рәсәйнең төрле төбәкләреннән. Анда татарлар да бар, башка милләтләр дә бар. Һәм инде менә безнең төп максатыбыз безнең культураны күрсәтү һәм башка төбәкләрдән, башка илләрдән килгән студентларга үзләренең мәдәни, рухи, гореф-гадәтләрен искә төшереп, менә Татарстанда булган зур менә шушы ел эчендә генә түгел, телләр саклау ел эчендә генә түгел, бу инде һәр вакыт алып бара торган эш һәм без һәрбер милләтнең үсешен күрәсебез килә, инде менә үзебезнең 100дән артык монда торган милләтнең
культурасын, инде мәдәниятен, аларның төрле яктан фәнни, мәдәни, физик культурасын күрсәтү, төрле ярыш формасында булган нәрсә дип әйтик инде, ул ярышта түгел инде. Һәрбер халыкның үзенең шул матур электән-элек килгән гадәтләрен күрсәтәсе килә. Без инде шушы фестивальләрдә аларның эчтәлеген ачарга тырышабыз һәм инде менә үзебезгә шундый инициативаны алып, без вузлардагы безнең бит 150 меңгә якын студент укый безнең югары белем бирә торган оешмаларда һәм инде 70 меңгә якын СПОда, аларны да киләсе елга бәлки чакырырбыз. Шуңа күрә безнең инде төп максат менә монда катнашучыларның санын зурайту, фестивальне киңәйтү, бәлки ул киләсе елга бер генә бинада үтмәс дип уйлыйм, чөнки аларның әле без инде аны менә бер этапта үткәрәбез быел. Минемчә, аның катнашучыларның саны елдан-елга артачак. Без сезнең белән сөйләштек. Төрле менә бүген күпме кеше җыйган фестивальләр, аларда да кеше саны башта бүгенге төсле түгел. Менә ул Йолдызлыкны алсаң да, анда хәзер ел сайын 100 меңгә якын бала катнаша. Аны башлаганда бит аны хәтле түгел. Төрле менә яз гүзәллеге турында сөйләштек сезнең белән. Ул да башта Тулай торакта башланган фестиваль, бүген менә күпме халык җыя. Шуңа күрә барыбыз да бергә шулай аның турында сөйләп, барып, үзебез карап, менә сезне без иртәгә көтәбез, үзегез килегез, коллегаларны чакырыгыз. Бу керү бушлай, сезгә һәрвакыт бушлай инде ул. Килергә теләгән кешегә шулай дип аңлатырсыз. Демәк, гала-концерт иртәгә 17 сәгатьтә Академияда узачак. Хөрмәтле журналистлар, сез дә анда чакырылу рәхим итегез. Әле менә бүген генә без физкультура һәм спорт югары белем бирүче оешмаларның зур делегацияларын узаттык. Без барысы 14 вуз, һәрберсе делегациясын алып килде, һәрберсеннән ректор килде. Без зур менә шундый студентларның фестивален үткәрдек. Бик ошады. Без үзебезнең чыгышларда берничә татарча җыр һәм бию тәкъдим иттек. Шуңа күрә безнең инде бу мәсьәләдә үзебезнең Татарстанда яши торган халыкларның тарихын һәм мәдәниятен күрсәтергә киләчәктә дә теләгебез бик зур. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле журналистлар, сорауларыгыз булса рәхмәт итегез Татар-информ Гадел. Гадел Әхмәтҗанов, Татар-информ, хәерле көннәр. Менә язылган 8 уку йортында студентлары катнаша дип, барлыгы күпме кеше катнаша һәм менә беренче этапта сез инде сайлап алу этабындаларны гала-концертка үткәргәнсез. Аларның барысы да катнашачакмы? Менә сайлап алганда бит инде күп гариза килергә дә мөмкин. Гала-концертка барысын да үткәреп тә битереп булмыйдыр. Нинди критерийлар белән оценивать итәсез? Барысы 100-гә якын катнашучы, 8 уку йорты. Һәм инде бу бер этапта үтә быел, чөнки алай безнең зал сыйдырмаслык иттереп халык җыелмады. Әлбәттә, бу беренче үткәрү өчен безнеңчә начар сан түгел. Инде киләсе елларда менә бүген бу ел үткәрә торган фестиваль турында без барыбыз да сөйләп, номерларын күрсәтеп, әгәр дә калган югары белем бирү оешмаларына җиткереп, студентларга күрсәтеп, әгәр дә аларның теге иштәге шелтәрләре бар бит, әле без теге ияләшкән
газет белән телевидение шелтәре генә түгел, алар үзләренең һәрбер институтта, университетларда, студ советларының үз шелтәрләре бар. Анда да күрсәтәчәкбез. Без үзебездә аны шуның аша бик күп информацияны бирәбез, бик күп мәгълүмат шуның аркылы үтә. Өзімді юғалып қалдым. Номинацияларда бүленгән малар, мәсәлән, фольклор, жыр, бию, ничә номинация, у бәйге формасында үтәчәкме, җиңүчегә нәрсә булачак, беренче урын алучыга акчалата бүләкме? Менә аны бәйге формасында үткәрәсе килмәде беренчесен, чөнки алай менә югарыда әйткәнчә, ул йолдызлык формасында түгел, анда 80 мең кеше катнашмый, бәлки, минемчә, аның хәтле катнашмаса да, барыбер аларның саны артачак беренчедән. Икенчедән, без инде дипломнар бирәчәкбез. Без төрле номинациядә, төрле категорияда карамыйбыз, чөнки кем нәрсә белән килә, без шуларның бөтенесен дә сәхнәгә чыгарабыз. Әлбәттә, киләчәктә сез әйткәнчә булачак, минем бу якка фикерем туры, чөнки аларның саны минемчә елдан-елга артачак. Һәм ул вакытта, әгәр дә без аны бер концертка сыйдыра алмасак, без берничә этапта, берничә этап аркылы үткәреп, инде аннан гала концертка, шул берничә номинация буенча концертта бит, гала концертта сәгать ярым, аннан да артыгын оештырмыйлар. Әлбәттә, менә шул ук созвездие йолдызлыкны гала концертын оештырганда, анда бит берничә мең номер карала. Шуңа күрә инде моның беренче фестивалебез менә мин сөйләгәнчә үтәчәк. Аннан инде әгәр дә булган хаталар булса, кимчелекләр булса, без аларның бергә коллегалар белән очрашып, комиссия әгъзалары белән очрашып, безнең министрлык белән бергә сөйләшеп, утырып, бу мәсьәләдә инде безнең күп кенә абруебыз да бар дип әйтик. Шуңа күрә башлап җибәрик бергә. Әйттегез инде, киләсе елларда, менә хәзер дә әле генә әйтеп киттегез, киләсе елларда яңа уровеньга, масштабка чыгарабыз дип, башка илләрдән дә катнашачак дидегез. Быел башка илләрдән катнашырга теләк белдерүчеләр булдымы? Менә сездә укыган. Быел барыбыз өчен дә катлаулы булды, чөнки пандемия белән чит илләрдән күп кеше укырга килә алмады беренчедән. Икенчедән, килгәннәре китә алмады күбесе. Шуңа күрә безнең инде менә безнең университетны бетереп, әлдә бездә яши торган чит илдән килгән студентлар бар. Чөнки күп кенә граница әле ачылмаган. Шуңа күрә быел без андый максат куймаган идек, чөнки аның җылы, аның кабатлы бик катлаулы булды. Әлбәттә, киләчәктә алар булачак һәм алар безнең республикада яшәгән милләтләрнең телләрендә чыгыш ясаячак, чөнки минемчә бездә бит инде бик күп кенә СНГдан, шәрык якларыннан студентлар укый. Шуңа күрә ул төрекләр өчен, төркмәннәр өчен, үзбәкләр өчен, казаклар өчен авыр мәсьәлә түгел. Гарәбстаннан да күп кеше укый. Шуңа күрә без инде үзебезгә карашны үзгәртер өчен түгел, тирәнәйтер өчен үткәрә торган әйберләр. Шуңа күрә без аларны да моңа тартачакбыз. Быел татарлар белән руслардан тыш кемнәр катнаша? Инде милләт вәкилләре. Безнең концертта беренчедән Идел буенда яшәгән төрле милләтләрнең тарихы һәм мәдәнияте буенча берничә попури номер бар, һәм керәшеннәрнең аерым номер бар. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Я, можно еще хотел бы добавить? Да, конечно. Я хочу отметить, что вот действительно Республика Татарстан — это... Все мы знаем, что это уникальный регион, где вот
сплетены и восточная, и западная культура, именно точка вот соединения. И то, что исторически сложилось, что здесь проживает очень много, помимо татар и русских, много национальностей. И то, что именно Татарстан, Казань – это студенческий город, куда съезжаются студенты со всей России. То есть у нас очень много национальностей, как мы говорили, как уже было сказано. И то, что будем также на следующий год, если все получится, если фестиваль будет расширяться, привлекать и иностранных студентов, то я это к чему, что это очень значимо и знаково, что мы именно в год сохранения родных языков начинаем этот фестиваль, первый фестиваль. Біздің өзімізде ғана, әлі шеттілер турында сөйлеп, біздің өзімізде ғана 72 Ресей түбегінен студентлар оқи. Оларға әрбірсіне де біз Татарстанның тарихын, татар тілін оқытабыз. Һәм инде сөйлеуден генә башка, сөйлеуден, оқытудан башка біз менә шундый фольклор, этномәдәни фестивальләрен бергә оештырсак, республика карашлары да үзгәрә. Беренчедән, икенчедән менә без күптән түгел генә зур гына группаны, үзебезнең башка төбәкләрдән укыган группаны Тукай Кырлайга җибәрдек. Без беренчедән зур кичә ясадык. Biz инде шагыйрьләрне чакырабыз, язучыларны чакырабыз. Һәм менә шу Тукай турында күп кенә төрле төбәкләрдән килгән җегетләр һәм кызлар шигырь сөйләде, Тукай шигырьләрен. Читтән килгән студентлар, татар кызлары җырладылар, бийделәр. Һәм мин шуңа карап, мин аларга сораган идем, әйтәм, кайсыгыз Кырлайда булды? Берсе дә булмагач, без инде bir автобус оештырып, аларны җибәрдек, һәм алар аннан кайткач, аларның Тукайга карашлары гел үзгәрде, тирәнәйде. Шуңа күрә киләчәктә дә менә сез инде аларга нинди призлар, нәрсәме бирәсез дип сорадыгыз. Менә минемчә, аның бүләге менә безнең тарихны һәм мәдәниятне күбрәк белер өчен biz менә шундый формаларны кулланырбыз дип әйтәм. Чөнки безнең Татарстанда күп җирдә, күп районда, күп муниципаль районнарда бик зур комплекслар оештырган. Бу туристик, тарихи, мәдәният, заповедниклар, музейлар. Анда бит менә безнең тарихыбыз бер генә гасыр эчендә барлыкка килгән түгел бит. Хәзер һәрбер муниципаль районда үзләренә килә торган туристларның санын күбәйтер өчен менә хәзер күп эш эшләнгән. Шуңа күрә без үзебезнең студентларны һәм менә башка югары белем йортларында укый торган студентларны коллегаларыбыз белән Татарстан буенча ешрак һәм Казаннан җыракрак районнарга җибәрәбез дип уйлыйбыз. Чөнки ул Арча, Биектау һәм Питрәш кенә түгел, ул Актанышта, Баулыда, Бөгелмәдә, һәрберсендә бик зур тарих бар. Гадәттә инде моның ише чараларны башлап җибәргәндә киң җәмәгатьчелеккә җиткерер өчен чакыралар танылган кешеләрне, җырчылар, артистлар, блогерларны һәм бик популяр бит чакырыймы? Сездә менә шундый кешеләр булачакмы? Блогерлар, җырчылар? Менә biz күбесенчә бу мәсьәлә белән шөгыльләнә торган җитәкчеләргә җибәрдек. Инде блогерларны һәм башкаларны чакырырсыз дип ышанабыз, чөнки ул категорияны сез безгә караганда күбрәк беләсез. Һәм әлбәттә менә бик яхшы тәкъдим бу сезнең яктан. Рәхмәт. Биттеме? Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булмаса, без матбугат конференциясын тәмамлыйбыз һәм исегезгә төшерәбез, иртәгә 17 сәгатьтә Идел-Буе академиясында сезне көтеп калалар. Бик зур рәхмәт. Торасы килми? Әу.